бүгін тарих фәннәре кандидаты Мирқасим Госманов исемендәге Алтын Орда тарихын өйрәнү үзәге җитәкчесе Илнур Миргалиев белән әңгәмә корабыз. Соңгы берничә елда күрше Башкортстанда кайбер галимнәр тарафыннан шундый фикер тарала. Имеш, Башкортстанның көнбатышында гына түгел, хәтта Татарстанның көнчыгышында, республикабызның көньяк көнчыгыш якларында элек-электән татарлар түгел, башкортлар яшәгән. Һәм имеш, хәзер Агыйделнең һәр ике ягында яшәүче милләт татар түгел, башкорт халкының нәсел дәвамчылары. Алар төрледән-төрле дәлилләр китерә. Татарстанның фәнни җәмәгатьчелеге бу фикергә ничек карый һәм аларны ничек кабул итә? Иң мөһиме, аларга ни рәвешле җавап бирергә мөмкин, Илнур әфәнде? Шул хакта әйтсәгез иде. Мәсьәлә катлаулы, мин үзем дә ул яктан булгач мәсьәләне аңлыйм. Ул фәнни түгел инде, ул күбрәк сияси һәм яшәргә кирәкми кара көчләрнең милләтләрне бутарга, ике милләтне бер-берсенә каршы төшерергә. Шикарга. Әлбәттә, шундый ният белән эшләнелә инде, ул бу нияткә инде 100 еллар дип әйтик бу сәясәткә. Кызганычка каршы бу сәясәттә нәкъ һәм башкортлар һәм татарлар катнаша, бер-берсенә шундыйрак язулар да мөмкин. Һәм Татарстан да кысылмаска тырышты, мәсәлән, Башкортстан тарихы язылганда. Без берничектер анда безнең 1,5 миллион халык яши, ярты Татарстан, анда Уфа губернасы. Һәм Татарстан ничектер кысылмаска тырышты. Бу да шундый куркып калу, булар тагында кысылмас дигән шундый көчләрне тагында минемчә арттырды. Сез әлбәттә әйткән әйберләр бу башкорт кабиләләренең тарихы дигән китапларны күздә тотасыздыр. Менә аларны язган сезнең коллегалар, журналистлар, фәнгә катнашы булмаган, әлбәттә аларны фәнгә катнашы булган кешеләр консультировать иткәннәр, булышканнар, фикер биргәннәр. Әмма минемчә, чынлаптан да Татарстан галимнәре дә бу мәсьәләгә керергә тиеш, чөнки анда безнең 1,5 миллион халкыбыз яши, әйткәнемчә, ул безнең җирләр. Анда безнең ханлыклар яшәгән. Анда Идел Болгары, Алтын Урда, булар татар дәүләтләре, Казан ханлыгы, Себер ханлыгы, Ногайлар, ул безнең анда дәүләтләр булган да, тарихыбыз юкмы инде? Дәүләт тарихы гына түгел, безнең анда этник тарихыбыз да шунда. Шулай ук, әлбәттә, мәсәлән, Уфа территориясында булган татар шәһәрләре турында, без алар турында сөйләшмәскә тырышыла. Әмма анда Казан ханлыгыныкы һәм Ногай, соңыннан Себер кулына күчкән шәһәрләр булган безнең. Иван Грозный Казанны алырга килгәндә, хәзер аңлашылган хәтле аның көнчыгыш границаларында да йөрелгән. Башкортстанның нинди проблемалары бар? Тарихи чыганаклар юк, кызганычка каршы, һәм алар менә берничә тарихи чыганакны да борынгы чыганак дип күрсәтергә тырышты. Безнең галимнәр аны яздылар, карадылар, кызганычка каршы андай чыганаклар юк. Археологик яктан шулай ниндидер менә кабиләләрне башкортка гына бәйләү кыен. Соңгы көндә, менә соңгы елларда килеп керде безнең арага популяционный генетика диләр. Биологик яктан тикшерү бара. Һәм башкорт белән татар арасында биологик яктан айырма юк. Бер милләт турында сүз бара, бер процесслар барган. Әлбәттә, аның этник тарихының һәм башкорт исеменең буенча төрле фикерләр бар. Мәсәлән, венгрлар белән бәйләү, бу угыр исеме булырга мөмкин. Алар башка бер мәсьәлә, әмма этник яктан караганда алар бездән аерылмый. Шул ук вакытта Көнбатыш Башкортстан дигән җиребез, анда бүгенге көндә башкортлар яшәми. Аны ничек кенә әйтсен, менә мин аннан яшәгән кеше буларак та әйтә алам, юк анда башкортлар. Мәсьәлә шунда, кем фән белән шөгыльләнә, алар әйтергә тырыша инде, алар татарлашып беттеләр дип. Чынлап та тарихта, мәсәлән, Рычковның 17 гасырда әйтеп калдыра, башкортларның кемнәр икәнлеге турында яза, һәм иң яхшы иртә фиксировать иткән, иң әзеннән ачык итеп язган, бу мәсьәләләрне язган бер тарихи чыганак дип кабул итәргә кирәк аны. Аның әйтүе буенча, таныплар, башкорт яулары итеп бүген көндә танытылган, алар Себер татарлары күчеп килгәнне аңлатыла. Башкорт иттереп, Ногайлардан калган Ногайларны башкорт атадылар безне дип әйтә. Юкса без Ногай идек дип әйтә менә ул башкорт старшиналары. Анда әлбәттә Агыйдел башкортлары турында сүз йөртелә. Менә алар булган, әмма алар күчмә. Безнең татар ярым күчмә халык. 16 гасырда инде күпләп ул инде утрак тормышка күчкән, һәм анда безнең авыллар фиксироваться ителә. Анда безнең халык бар. Чынлап та менә бу Агыйдел башкортлары кергәнме татар арасына? Ихтимал кергәндер, ниндидер өлеше кергәндер, күчмә киткәндер, калгандыр. Мәсәлән, китергә була башкорт өчен, татар өчен дигән бар. Әмма анда халык бит үзен башкорт дип кабул итмәй.
телевидениега 2-3 кешене табып, без башкорт булганбыз дип сөйләттерәләр инде. Ул көлки инде, әлбәттә. Бүгенге көндә дә менә шундый нәрсәләр эшләнә. Юкса фән өчен моның бер файдасы юк, әлбәттә. Соңыннан башкорт исеме сословиегә әйләнеп китә. Асаба башкортлар башка, ничек, чөнки русларга үзләре теләп кергәч, аларга сословие нигезендә әйтелә. Һәм күчкән татарлар да башкорт булып күчәселәр килә. Припущенник түгел, типтәр түгел, башкорт сословиесына күчәргә телиләр. Mesela Rizayddin Fakhreddin'nin neslinde de андый нәрсә бар ие. Әмма бу этник тарих түгел бит. Кызганычка каршы моны да менә бер ягын әйтеп бетермичә, икенче ягын гына сөйләргә тырышу бар. Шуңа күрә монда әгәр дә инде без чын тарихны беләсебез килә икән, менә бүген көндә башкорт халкы бармы? Бар. Шулай бит. Кызык, тарихта эзле халык, безгә якын халык, безнең халык инде ул бер халык. Анарга уйдырма тарих 20 елга яшәргә мөмкин, 30 елга яшәргә мөмкин, әмма киләчәге юк. Шуның өчен мин менә теләр идем, әлбәттә, яшьләре тарихчылардан чыгадыр. Бүген көндә җитди тарихчыларны без менә бу мәсьәләләрдән ерак торган мәгънәдә мин кызганычка каршы күп белмим. Әмма алар белән безгә эшләргә кирәк һәм бу мәсьәләләрне уртага салып сөйләшергә кирәк. Менә бик кыйммәтле ул китапларны алдылар, тараттылар. Башкорт тарихлары, башкорт кабиләләр тарихлары дип. Урал ягындагы шын башкорт кабиләләр турында кызганычка каршы анда юк. Күбрәге һаман ярты Татарстандагы юрмилар, калган угырлар һәм алар ничектер башкорт була, татар була алмый берничек менә әйтеп бетермичә һәм ялган да күп булган җирләрендә шундый китаплар таратылды кызганычка каршы. Әмма аның киләчәге юк дип уйлыйм, чөнки андый гына түгел, башка китаплар күпләп языла, тиражлар белән таратыла. Әгәр аның фәнни бер нигезе юк икән инде. Инде менә сез үзегез шул як кешесе буларак, менә Көнбатыш Башкортстанда яшәүче халык үзләрен кайсы милләт дип саный, ничек дип уйлый, аларның үз аңы ничек? Илдар әфәнде, минемчә бу мәсьәлә мондый сорау да булырга тиеш түгел. Карайк Татарстанның фәндә, иҗатта күпме Башкортстаннан чыккан, дәүләт башында торганнар әле, Мусин булган бит, Башкортстан, менә минем Кушнарин районы, минем якташ районнар, әйтик Мөхәммәд Абзый Сабировлар, менә аннан чыкканнар. Алар бит ни өчен монда килгәннәр инде? Татарлыгын саклар өчен, татар өчен хезмәтләр өчен. Үзең Татарстан татарларына караганда да минемчә татарлык көчлерәк. Әлбәттә, кызганычка каршы пропаганда, тарихны кермәскә тырышу, сөйләмәскә тырышу үзенең нәтиҗәләрен бирә. Әлбәттә, көчсез кешеләр, уйламаган кешеләр, милләттә шулай була бит инде. Ничә процент аны уйлый. Аңа бер төрле сөйләсәң, ул үзгәреп китә. Шуңа күрә анда керергә, шын тарихны аңлатырга, минемчә безнең Казан галимнәре дә бу мәсьәләгә активрак керергә тиешләр, аңлатырга тиешләр. Һәм аның бер каршылыгы да юк, чөнки анда безнең дәүләтебезнең шикләре анда. Бүгенге көндә 1,5 миллион халкыбыз анда яши. Шулай бит. Менә яшь буын балалар үз телебезне, ана телен белеп үсәләрме? Үз телен, Казанда кебектер инде, Уфада татар теле кулланыла. Чөнки Уфа татар авыллары турында. Тирәктә татар авыллары әлбәттә шын татарча сөйләшәләр. Менә бит мин татарча сөйләшәм сезнең белән. Бер нинди юк. Әлбәттә мин укыганда мәктәп татар мәктәбе иде. Соңыннан аны да яптылар. Мәсәлән, 400-500 мәктәп бер-бер артлы ябылды кызганычка каршы. Татарстан тавышын чыгармады кызганычка каршы. Бу да дөрес түгел.